Тишкенler урылып итекке ябышкан, нәселдән нәселгә бирелгән гадәтләр. Тормышка үзгәреш кертергә дигәндә табыла аклану, мең төрле сәбәпләр. Иртәгәдән дигән өметләрне, үзгәрешләр көтүеңне ташла. Син бүгене гына адыңны яса, әйдә бүген башла. Иртәгәдән дигән өметләрне, үзгәрешләр көтүеңне ташла. Син бүгене гына әйдә бүген башла. Көннән көнгә көчең барда ияләнгән, гадәтлек кенә безне корбан итә. Мин бүгенгә элеккечә яшәп торам, ә бераздан яңа галәм юлга китәм. Иртәгәдән дигән өметләрне, үзгәрешләр көтүеңне ташла. Син бүгеннән адымыңны яса, әйдә бүген башла. Иртәгәдән дигән өметләрне, үзгәрешләр көтүеңне ташла. Син бүгеннән адымыңны яса, әйдә бүген башла. Иртәгәдән дигән өметләрне, үзгәрешләр көтүеңне ташла. Син бүгеннән адымыңны яса, әйдә бүген башла. Күтәрелеп чыгармын да, янырмын күк, нәрсә көтә мине алда. Билгесезлек, ияләнгән җылылыктан, арынырга җитмәс кебек көч, егәрем акыл, тизлек. Иртәгәдән дигән өметләрне, үзгәрешләр көтүеңне ташла. Син бүгеннән адымыңны яса, әйдә бүген башла. Иртәгәдән дигән өметләрне, үзгәрешләр көтүеңне ташла. Син